Менә тагын да бер ел үтеп китте тиз генә минем җиңүемә. Әле һаман да ышанып булмый. Кызларга минем э, җиңеллек телисем килә. Уңышлар, әлбәттә. Һәм татар кызына булган хас сыйфатларын күрсәтүләрен телимен. Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада приветствовать вас сегодня здесь, на финале нашего конкурса, ставшего в этом году впервые международным. Для нас, конечно, этот сезон очень важен и в то же время очень ответственный, потому что сегодня мы принимаем гостей более чем из 20 регионов нашей России и стран ближнего зарубежья. Мы понимаем всю меру ответственности, которая ложится на наши плечи, но мы с гордостью говорим, что действительно проект этого заслуживает, потому что 6 лет назад, родившись на этой уральской земле, он действительно вырос в мощное общественное молодежное движение. И сегодня это не просто конкурс красоты и таланта, это действительно большой образовательный молодежный проект, потому что через наш конкурс прошли уже сотни и тысячи молодых девушек, которые в сердце несут любовь к татарской культуре, любовь к своему родному языку и к нашему народу. Фестивальне, конкурсны оештыручы Чиләбе өлкәсендә яшәүче татарларыбыз, бу өлкәнең җитәкчелеге һәм бөтенегез сез, кем монда килеп, матурны әйттереп, менә шундый татарларның бәйрәмен үткәрә торган өлкәләр, республикалар һәм дәүләтләр. Дорогие друзья, я буду краток, поскольку нам еще придется и при открытии, и при закрытии несколько слов, наверное, сказать. Но я скажу так. Россия многонациональная, многокультурная, многоязычная. И среди этого многоязычия проживает один народ, татарский, который дисперсно разбросан по всей России и далеко за ее пределами. Кайда гына юк татар. Кая карамасаң, татарлар бар. Татарлар үз телен, үз гадәтен, үз тормышын саклап калырга тырышып яши торган халык. Бик тә күркәм, бик тә матур, бик тә үзенчәлекле халык. Кызы бәйгесе ул безнең бүгенге яшәешебезнең өлгесе. Үзенең кызларын сакларга өйрәнмәгән милләтнең киләчәге юк, без шул фикердә. Менә шушы кызларның асыл сыйфатлары аркылы без милләтебезнең үткәндәге йолаларын, традицияләрен һәм, әлбәттә, бүгенге торышын, яшәешен чагылдырырга мөмкин дип уйлап, менә шушы конкурсларны, шушы бәйгеләрне бөтен илебездәге бара торган процессларга бәйләргә булдык. Беренчедән, әлбәттә, Чиләбе өлкәсе конгрессы Лена Рафиковнага Искиткеч менә шушы үҗәтлек белән шушы бәйгене шундый масштабларга чыгаруга зур көч куйган өчен без үзебезнең рәхмәтләребезне җиткерәбез. Ул безгә бу проектны бүләк итте дип саныйм мин. Ә инде аның бу проектның бүгенгесе ул чыннан да татар дөньясына хас рәвештә шушындый масштабларда бара торган бәйгегә әйләнде. Ул безнең һәр биредә катнашучыларның да, әлбәттә, урыннарда эшләүче безнең оешмаларыбызның, татар оешмаларының зур җитди эшчәнлеге һәм зур сынавы. Бу бәйгене уздыруга без игътибарны зур бирәбез, чөнки чыннан да киләчәктә менә Сабантуй бәйрәмнәребез кебек бер регионнан икенче регионга, Россия төбәкләренә шушы бәйгене, халыкара бәйгене уздыруга йөресәк, безнең тагын бер бик матур традициябез барлыкка киләчәк. Татар хатын-кызлары безнең киләчәгебез ул. Татар хатын-кызлары безнең гаиләләрдәге тәрбия системасын торгызуга үзләреннән өлеш кертергә тиешле. бер бер үрнәк булып тора. Мин иманым камил, бу шулай булачак та, инде быел ук 22 төбәк бу бәйгеләрне уздырды, ә киләсе елларда ул тагын да күбрәк булачак һәм иң мөһиме, без бу бәйгеләрне инде Чиләбеләрдән ил ил буенча сәяхәткә озатырга дип уйладык һәм Лена Рафиковна килеште бу әйбер белән, үзенең теге үзе уйлап чыгарган әйбер булса да, киләсе елга без бәйгене күрше республика, Башкортстан Республикасына бирергә дигән фикергә килдек. Катнашучылары белән танышып үтик. Приветствуйте победительниц полуфинала! Кызларыбызны каршы алыгыз! Альфия Фалихутдинова, Алина Гатауллина, Лилия Мурзафарова, Рашида Мухаметшина, Равиля Курмаева. Сирине Садыкова, Челябинск. Вся ее семья, родители, муж и душ живут по татарским обычаям. Девушка обладает очень глубокими знаниями истории своего народа, искусства и кулинарии. Гюльчачак Хабибуллина, Ставропольский край, село Малый Барханчак. Дизайнер одежды. На выбор профессии повлияли увлечение рисованием и восхищение национальным татарским костюмом. Эдельвейс Ихсанова, Республика Башкортостан, Уфа. Эдельвейс, будущий хирург, с раннего детства впитала любовь к родному языку. Увлекается рукоделием, отлично поет. Татарские традиции обязательно передаст своим детям. Алсу Хафиз, Тюмень, будущий журналист, увлекается игрой на национальных инструментах и рукоделием. Изучает родной язык и историю, увлекает этим детей и молодежь. Принимает участие в организации татарских праздников и мероприятий. Лилия Газишина, Латвия, Рига. Получив первое высшее образование, поступила во второй вуз. Изучает информационные технологии, свободно говорит на английском, а выучить татарский язык подстегнула участие в нашем конкурсе. Эльмира Насыбуллина, Казахстан, город Актобе, солистка татарского народного ансамбля «Язгы моңнар», активный член молодежного крыла «Мирас». С самого детства увлекалась народной литературой, слушая татарские сказки, которые ей читали родители. Айгуль Шамсиева, Томск, с отличием окончила музыкальную школу. Сегодня студентка медицинского университета. В Томском молодежном клубе автономии татар девушка читает лекции о национальной культуре и языке. Оксана Сариева, Астрахань. Инженер по пожарной безопасности, увлекается танцами. Большая татарская семья Оксаны празднует все народные праздники, а сама она большой специалист в национальной кухне. Аделя Загидуллина, Санкт-Петербург, студентка музыкального училища имени Мусоргского, создатель объединения татарской молодежи северной столицы. Девушка обладает уникальным голосом и проникновенно исполняет старинные татарские песни. Вероника Кантуганова, Пермский край, село Барда. Играет на гитаре, поет, профессионально занимается танцами. Но главное ее увлечение – туризм. Будущая профессия и мечта – организовывать туры выходного дня в татарские деревни. Эльвина Назипова, Республика Татарстан, город Казань. Работает учителем татарского языка в школе, состоит в группе молодежного национального театра «Мизгель». Ведет телепередачу поэтического объединения, а недавно вышла книга с ее стихами и рассказами. Бүгенге конкурсны оештыручылар, катнашучылар, хөрмәтле жюри әгъзалары, кадерле дуслар. Бик тә шатланып, олы делегация белән үзебезнең Татарстаныбыздан сезгә килдек. Күрергә ничек иттереп Чиләбе татарлары яши икән, хезмәт итә икән, ничек иттереп көнкүрешләрен үзләре күрә икән. Бездән сезгә бик күп сәлам, Татарстаннан, Казаннан, безнең хөрмәтле президентыбыз исеменнән иң изге теләкләр. Хөрмәтле милләттәшләр! Бүгенге көн безнең өчен дә, бөтен дөньяда яшәгән татар халкы өчен дә бик мөһим. Без аны дулкынлану белән көттек. Бу мизгел килеп җитте. Без Халыкара Татар кызы бәйгесенең финалында. Я не знаю, кто победил, но буду рад, если это предложение будет воспринято правильно, потому что мы должны по всей России это проводить, по всем субъектам, где компактно живут татары, башкиры, где больше нас, и эта традиция будет превращаться в праздник для тех, кто там живет. Бәйрәм белән, бик зур рәхмәт, матур гына яшәргә насыйп булсын. С праздником! Бүгенге бәйрәмебез чыннан да бик матур булып чыкты. Моның өчен мин чын күнелдән кунакларга да, тамашачыга да, безнең кызларыбызга да зур рәхмәтемне белдерәм. Рәхмәт сезгә! Пришло время назвать имя победительницы. Игътибар, кадерле дуслар! Кичәбезнең көтеп алган иң дулкынландыргыч мизгеле якынлаша. Ей становится. Ох, я волнуюсь. Внимание! Готовы? Это Ильгиз Ихсанова! Город Уфа, Республика Башкортостан! Поздравляем, Эдельвейс! Для передачи короны на сцену приглашается победительница конкурса «Татар кызы 2015» Алина Автукова. Аплодисменты! Изящная корона, изготовленная златоустовскими мастерами, выполнена в технике гравюры на золоте, инкрустирована драгоценными камнями. В национальный орнамент вплетены цветки тюльпана, символа красоты, обновления и возрождения. Главный приз конкурса – подарок от президента Республики Татарстан – автомобиль! Вручаются ключи. И мы надеемся, ПТС тоже. Эдельвейс Ихсановага автомобиль! Вот он, образец современной татарской красоты и мудрости. Я думаю, нашей победительнице есть что сказать и кого поблагодарить. Эдельвейс, вам слово. Зур рәхмәт әйтәсем килә әти-әниемә, туганнарыма, оештыручыларга. Зур рәхмәт барыгызга да.